Сәлем дуслар, сіз Майдан каналында лайыклы хит тапшыруын карыйсыз һәм бүген сезгә декабрьнең ак карлы сәламнәрен юллыйм мин, Акбулат. Хит парадта яңа ай. Димәк, сезне яңа катнашучылар, яңа клиплар көтә. Аңа кадәр тавыш бирү кагыйдәләрен исегезгә төшерәм. Дуслар, Майдан ТВ сайтының лайыклы хит бүлегенә кереп яраткан җырыгыз өчен тавыш бирегез. Лайклар көн сайын кабул ителә. Гөлнар Шәрипҗанова ире Илсур турында кызыклы фактлар җиткерде. Илсур миннән 2 яшькә кечерәк, өйрәнешергә аңа үзем тәкъдим ясадым. Икенче профессиясе түзүче. Алар гаиләдә 3 бала. Тагын бер факт. Илсур хоккей фанаты, диде Гөлнар Шәрипҗанова. Без тормышта гел нәрсәдер көтәбез. Мәсәлән, хезмәт хакын, ял көннәрен, тёшының кире кайтып китүен, ис һәм тәм сизүнең кире кайтуын. Исәнмесез, эфирда әйдә чәйник тапшыруы. Бүген безнең студия кунаклары шулай ук көтә-көтә гарык булган кешеләр. Танышыйк әле. Бүген безнең студиябызның кунагы Татарстанның, Башкортстанның үзешчән популяр артисты Радик Фатхетдинов. Каршы алыгыз. Мен бик популяр артист, иҗади кеше. Беләсездер инде. Беләсез бит бөтенегез. Һәм нәрсә әйтмәкче, 1 ел буе мен беләсез бер нәрсә көтәм. Нәрсә? Аранжировка. Ол аранжировка ясауның нәрсәсе бардыр инде ме? Хәзерге бит татар җырчыларының бүтән җырларының аранжировкалары бөтенесе дә бер төсле. Сез миннән көләш, что ли, мин аңламыйм. Шулай бит инде. Әйдә, чәйнәп тормам мин. Сез гаилә психологы тырышларыгыз каршы. Таныштырыгыз. Әйтегез әле, Радик, кем ул аранжировщик? Кем? Мухин? Марат Мухин. Ихтибар экранга. Шалтыратам, трубкасын алмый. Студиясына бардым, студиясын ишеге бикле. Вообще, менә бер сүз белән генә әйткәндә, менә гарык уже. Студиябызның икенче кунагы. Каршы алыгыз. Рәхим итегез. Мин кайчандыр 25 елга түзләп башлаган йортта ипотека фатир алган идем. ЖК моң торак комплексыннан 6 ел буе шул көтәм, әлдә тапшырмадылар. Билгеле бер чыганакларга ышансаң, застройщик Саматов уятсыз һаманда кашып йөри. Дөресен әйткәндә, көтә гарык булды инде мин. Хираттагы кунагыбызны каршы алыйк. Әйдәгез чәйник. Минем Аллага шөкер барда яхшы. Мин артиста түгел, фатирымда бар. Но мин шулай ук сездән кебек көтеп яшим. Хатынымның узак итеп җыенганын көтеп яшим. Һәр көнне бит ул. Көндез, иртән, кич, көттерә. Менә хәзер үзе дә килеп җитәргә тиеш. Бераз көтик инде. Әйдәгез, ул килеп җиткәнче берничә репортаж карап үтик. Шундай көтә арып бетте. Һәр төн сайын бер абымнан сине сорап йоклап киттем. Мин бит сине шундай көттем. Мең ялгыштым, мең кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундай көттем. Мең ялгыштым, мең кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундай көттем.
ялгыштым мен кат кийдим, кийдим, кийдим. Сен чыкканчы юлларыма, арма, ятларны сен дия идим. Мин бит сени шундай көттüm, көттüm, көттüm. Мен ялгыштым мен кат кийдим, кийдим, кийдим. Сен чыкканчы юлларыма, арма, ятларны сен дия идим. Мин сені көттім. Ләйсән Димаева ишек алдында фитнес-зал оештырган. Ничек дисезме? Кар керәп, әлбәттә. Минем өчен монда ел әйләнәсе бушлай абонемент. Кышка кар керим, җыен бакчада эшлим. Ди бар яратканда уңган булган Ләйсән Димаева. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, кирәк икәнлеген үзеңнең. Әгәр тойсаң алтын бер төгенә, тиң икәнен һәрбер сүзеңнең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, кирәклеген йөрәк җылыңның. Әгәр тойсаң шын корышта итеп, син яшәгән гаилә тылыңны. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, җаным диеп дәшсә якының. Җирдә яшәү рәхәт, бүтәннәргә җылы бирә алса ялкының. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең.
Дүрт бала әнисе Ландыш Нигъмаҗанова төпчек улы каюмы яңа һөнәрләре турында сөйләде. Йөрергә өйрәнәбез әле. Бер яшькә тәпи китәргә исәп ала бирсә, ди Ландыш. Менә ишмасам күңелле яңалык, нәкъ бер атнадан каюмга 1 яшь тулачак. Бәйрәмгә безне дә чакырырлармы икән? Безне матур пары диләр, сакланырлык сез диләр, туры киләсең миңа. Чәчәкләргә күмәсең, кулларыңда йөртәсең, гашыйк булдым мине сиңа. Биш ай инде көткәнгә, сөюемнән көйгәнгә. Бер сорау бер шик, күптәннән бер шик. Кайчан, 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 кайчан инде бер тезләнеп миңа тәкъдим ясарсың. Кайчан инде туй балдагын миңа бүләк итәрсең. Кайчан инде мин иң матур туй күлмәген киярмен. Кайчан инде дус кызларны көнләштереп үтәрмен. Гомерләр узып бара, тормышта үтеп бара, 10 ел инде яшибез. Сөйгәнем дип әйтәсең, бүләкләргә күмәсең, матур тормыш итәбез. Балалар үсеп бара, яшьлегем үтеп бара. Шул ук бер сорау, күптәнге сорау. Кайчан, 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 кайчан инде бер тезләнеп миңа тәкъдим ясарсың. Кайчан инде туй балдагын миңа бүләк итәрсең. Кайчан инде мин иң матур туй күлмәген киярмен. Кайчан инде дус кызларны көнләштереп үтәрмен. Кайчан, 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 кайчан инде бер тезләнеп миңа тәкъдим ясарсың. Кайчан инде туй балдагын миңа бүләк итәрсең. Кайчан инде мин иң матур туй күлмәген киярмен. Кайчан инде дус кызларны көнләштереп үтәрмен. Кайчан инде үтәрмен. Алсу Фазлыева да 5 айлык кызлары Зифаның һөнәрләрен әйтте. Зифа өйдәге бөтен кешеләргә елмая. Безне күрүгә мине күтәрегез дип башын күтәрә башлый. Әтисенең җырларын ярата, мунчаны үз итә. Ә менә күкрәк сөтен имәргә теләми. Тиздән айрасы булыр мөгаен, диде Алсу Фазлыева. Бирде Ходай сине, яшьлек сукмагыннан узганда. Яратуым кеше арта бара,
Mыңлы жырым таңда созғанда Язлар болып керден күңеліме Назың білән мені қараттың Мұңсу көзлеріңе мен ғашығымын Сені көзлеріңді яраттым Язлар болып керден күңеліме Назың білән мені қараттың Мұңсу көзлеріңе мен ғашығымын Сені көзлеріңді яраттым Иңнәре біз болсын бізге тірек Юлларыбыз болсын гел ұртақ Жеміш ағашыбыз шәшек қоймас Тегізлік тәғімір біз болсақ Язлар болып керден күңеліме Назың білән мені қараттың Мұңсу көзлеріңе мен ғашығымын Сені көзлеріңді яраттым Язлар болып керден күңеліме Назың білән мені қараттың Мұңсу көзлеріңе мен ғашығымын Сені көзлеріңді яраттым Язмышыма рәхмәтлемен бүген Бәхет көтем килер көндә дә Безнең сөю мәңге янып тұрсын Аяқтысы болып төнләдә Язлар болып керден күңеліме Назың белән мені қараттың Моңсу көзләреңә мин ғашиқмын Серле күзләреңне яраттым Язлар болып керден күңеліме Назың белән мені қараттың Моңсу көзләреңә мин ғашиқмын Серле күзләреңне яраттым Моңсу көзләреңә мин ғашиқмын Серле күзләреңне яраттым Динә Вәлиева җырчы гына түгел, бердән бер улының яраткан әнисе дә әле ул. Моннан тыш Динә эшмәкәрлек белән шөгыльләнә. Эш буенча еш кына чит илләргә йөрергә туры килә. Миңа гел хәрәкәттә булырга, үсәргә кирәк. Тик ята торган кеше түгел мин, ди Динә Вәлиева. Мин синең сүрәтеңне хыялда тудырдым Йөрәктән ут алып шифалы төнердем Карашым чакырды еракка Хыялым мизгелем жетәрме Озакка Кетмә хыял, кетмә, кетмә Дағыларым Язмышымда неге табылмадың
başımda nega tabılmadım, tabılmadım. Sen meni küttürme, kelip çık yoluma. Şu kadar susadım nasıl acılığına. Yaratam diyermen karşına yıgırım. Yaşar biz var bulup bäxtke törünüp. Gitme hıyal, gitme, gitme dağlarım. Yazmışımda nega tabılmadım. Gitme hıyal, gitme, gitme dağlarım. Yazmışımda nega tabılmadım, tabılmadım. Gitme hıyal, gitme, gitme dağlarım. Yazmışımda nega tabılmadım. 2021 ел Регина Тимербулатова өчен истәлекле вакыйга белән тарихка кереп калачак. Чөнки быел Регина кияүгә чыкты. Гаиләле булу җырчыга килешкән. Чөнки Регина тагын да шибәрләнеп матурайып китте. Алай гына да түгел, шәп клип та төшерде әле ул. Әйдәгез, бергәләп карыйбыз. Биш гомер бирелә дисәләр дә, мин сине сайлар идем җаным. Синең янәшәңдә булсын иде һәрбер аткан таңнарым. Тик синең белән, тик синең янда, мин бәхетле шушы дөньяда. Тик синең белән, тик синең янда, мин пар канатлы бергә булганда. Тик синең белән, тик синең янда, мин бәхетле шушы дөньяда. Тик синең белән, тик синең янда, мин пар канатлы бергә булганда. Синең сулыштан көнем яктыра, киләчәк безне алга чакыра. Мәхәббәт дигән йолдыз нурыннан юлны офык яктыра. Тик синең белән, тик синең янда, мин бәхетле шушы дөньяда. Тик синең белән, тик синең янда, мин пар канатлы бергә булганда.
шушы дөньяда, тик синең белән, тик синең янда. Мин бар канатлы бергә булганда, тик синең белән, тик синең янда. Мин бәхетле шушы дөньяда, тик синең белән, тик синең янда. Мин бар канатлы бергә булганда, тик синең белән, тик синең янда. Мин бар канатлы бергә булганда. Рөстәм Гыйльфанов «Апам бит син» исемле җырына тирән эчтәлекле клип төшергән. Бу җыр өстендә аеруча зур җаваплылык хиссе белән эшләдем. Апаларыбызга булган хөрмәт, ярату хисләре һәрберебезнең күңелләрендә яшидер. Бу җыр аларга мәдхия булып барып ирешсен. Туганлык җепләребез нык булсын, ди Рөстәм Гыйльфанов. Yüzün aşık, süzün жылы күңелең киң. Кыйынлыктан саклый торган фәрештәмсин. Бар дөньяның мәрхәмәтен җыйгансында, бар изгелек сыйфатлары сыйган сиңа. Әткәй белән әнкәемне алыштырган, бу дөньяда бик тә газиз якын булган. Апам бит син, бик тә газиз якын булган. Апам бит син. Кара төндә якты айдай яктыртканда, салкын көндә кояш булып җылытканда, ялгышканда юл күрсәтеп тыйганда син, таратмыйча барыбызны җыйганда син. Син булганга җиңел генә үтә еллар, күңел тулса кочагыңа сыйнып елар. Апам бит син, кочагыңа сыйнып елар. Апам бит син. Авырлыклар, каршылыклар сындырмады, хыянәткә, сүзгә урын калдырмады. Барыбызга үлге булган, үрнәк булган. Өстәлеңдә һәр чак тулы нигъмәт торган. Син бер генә диеп әйтсәм булмас
Бу айда хит-парадта Мәскәүдә яшәп иҗат итүче татар егете Марат Яруллин да катнаша. Марат музыкаль гаиләдә туып үскән егет. Шуңа күрә талантлы кешедән җырчы тумый кем тусын инде, дуслар. Марат сагынырсың җырына клип төшергән. Чираттагы шедевр. Düşə bizning suyuq haqlarına Udırtkan bik matur şırışılar Sindən başqası kim deyib həzir Kimlər minə, kimlər qarışılar Sağınırsan əli, sağınırsan Yalğışını üzün tanırsan Birgə bulğan matur turmuşlarını Kiri kaytarırday bularısın Sağınırsan əli, sağınırsan Yalğışını üzün tanırsan Birgə bulğan matur turmuşlarını Kiri kaytarırday bularısın Anlamıda kaldım gitkenini Şiddiyatlarga közün düşkəni Nişik sindən başqa yaşarmınsın Biləsin bit üzülüb süygəni Sağınırsan əli, sağınırsan Yalğışını üzün tanırsan Birgə bulğan matur turmuşlarını Kiri kaytarırday bularısın Sağınırsan əli, sağınırsan Yalğışını üzün tanırsan Birgə bulğan matur turmuşlarını Kiri kaytarırday bularısın Bizning suyuq haqlarına Udırtkan bik matur şırışılar Sindən başqası kim deyib həzir Kimlər minə, kimlər qarışılar Sağınırsan əli, sağınırsan Yalğışını üzün tanırsan Birgə bulğan matur turmuşlarını Kaytarırday bularısın Sağınırsan əli, sağınırsan Yalğışını üzün tanırsan Birgə bulğan matur turmuşlarını Kiri kaytarırday bularısın Sağınırsan əli, sağınırsan Kaytarırday bularısın Лайклы хитта кунакта хит парадның иңнәни катнашучысы Сәфинә Минхажева. Сәлам Сәфинә, ничек хәлләрең? Сәлам, әйбәт, бара. Сәфинә, син кайсы сыйныфта укыйсың? Унискул мәктәптә барынчы сыйнафта. Нинди билгеләргә укыйсың? Бишкә. Яраткан фәнең? Татар һәм инглиз теле. Яхшы укыгач җырларга вакытың каламы соң? Әйе. Яраткан җырчыларың кемнәр? Төркем Ямли һәм Лилия Хайруллина. Гаиләңдә кемнәр бар, таныштыр әле? Әнием Эльвира, әтием Азат, абаем Айрат, силекешем Риана, абикем Сәрия. Молодец. Сәфинә, үскәч, кем булырга хыялланасың? Җырчы. Сәфинә, мин сиңа хәзер блиц сораштыру узарга тәкъдим итәм. Җавапларны озак уйламыйча гына тиз арада әйтергә кирәк. Киттекме? Әйе. Яраткан ризыгың? Аш. Кайсы кошны урман табибы диләр? Тукран. Салават күперендә ничә төс бар? 7. Кыш нинди айдан башлана? Декабрь. Майдан каналы ул? Юраткан канал.
Рәхмәт, Сәфинә, бик кызыклы әңгәмә булды. Сиңа ошадымы? Әйе. Синең белән саубуллашабыз һәм Ак Чишмә җырына күчәбез. Bu şıqırdan oqqan ok şişmənin şıqqan jirgə yəndə qoşulırsan Tuvaqlanıb amin tutqan kəbək salqın suvanışdım quş uşaq Köşələrini vaqın əliyken ok şişmə Uze şırlı, uze sərli ok şişmə Köşələrini vaqın əliyken ok şişmə Ömürgə sərlə bulub ok şişmə Bu şıqırdan şıqqan ok şişmənin şifasından dəndə qışarda Şicirlərgə ketsəm tuhan jirgə Su aytarda ikən su tarda Köşələrini vaqın əliyken ok şişmə Uze şırlı, uze sərli ok şişmə Köşələrini vaqın əliyken ok şişmə Ömürgə sərlə bulub ok şişmə Köşələrini vaqın əliyken ok şişmə Uze şırlı, uze sərli ok şişmə Köşələrini vaqın əliyken ok şişmə Ömürgə sərlə bulub ok şişmə Ok şişmə Köşələrini vaqın əliyken ok şişmə Ömürgə sərlə bulub ok şişmə Хит парадны Ринас Шихаповның әнкәйләргә җыры дәвам итә. Ринас әлеге җырны иң беренче булып якыннарына күрсәткән. Клипны тәкъдим итү кичәсе дә гаилә дуслары белән узган. Бу җырны дөньядагы барлык әнкәйләргә багышлыйбыз. Якын кешеләребезгә сәламәтлек һәм озын гомер телибез. Enkeylerinin güleş yüzlerinde Ol sultan nurları şağıla Balam bağırım deyip ündeşuim Şişme jırı bulup oğula Enkeylerinin kadrin bilip yaşayıp Enkeylerinin kadri kalmasın
Önekeylerge uzun ömür dilik Ok bəxtlər birge otlasın Önekeylerge uzun ömür dilik Ok bəxtlər birge otlasın Keylerinin uzun tılımları Dolğun jiller ise şoyqalan Şeşlerini de talirden keleri Sihri mumlu güler şıvaran Yaşık önekeylerinin kadri kalmasın Önekeylerge uzun ömür dilik Ok bəxtlər birge otlasın Hasretlerden uksi Kaynar göz yaşları donmasın Bala koyun halin nişik deyip Yürekleri erinip yanmasın Önekeylerinin kadrin bilip yaşık Önekeylerinin kadri kalmasın Önekeylerge uzun ömür dilik Ok bəxtlər birge otlasın Önekeylerge uzun ömür dilik Ok bəxtlər birge otlasın Ok bəxtlər birge otlasın Dostlar, лайклы хит тапшыруу бүгүнгө тамам. Яраткан жырчыгыз көңүлүңүзгө хуш келген жыргыз үчүн табыш берүүгө унутмаңыз. Мин Акбулат сиздин менен келесі учурашууларга кадар сау болушам. Майдан каналында көрүшөрбүз.